Мәсәлән, бу чыгарылышта Краснодар өлкәсендә 33 параллель беренче сыйныф, Татарстанда аномалиясе, һава торышы һәм читай кара. Миңа бу турыда сөйләргә үк җирәнгеч, әмма сөйләргә кирәк, чөнки миңа калса андый кешеләрне күреп белеп торырга тиешләр. Кыскасы, Казанда 2 яулыклы кыз чаша янында, яр буенда йөриләр, аякларын суда чылаталар. Чылаталар шуннан нәрсә инде, әмма анда комлыкта утырган 2 хатын кызга бу инде слишком кебек тоела. Ничек инде яулыклы кызлар аякларын күрсәтеп суда йөриләр һәм мин моны сөйләп бетә алмыйм, шуңа күрә сез видеороликта карап узарсыз хәзер аларның тәгъваларын. Ногами ходишь, проститутка, ты читай Коран немножко, мусульманство, иди по-хорошему. Наше? Оно ваше, что ли? Иди тут я тебе сказала, сейчас я тебе пока не Давай. Пойду Даже вы переговаривать туда. Отца. Моны тәртиплегенә әйтеп, иплегенә әйтеп, шыгырдан чыкмыйча гына комментировать итү бик катлаулы, дөресен әйткәндә. Әмма мин тырышырмын. Иҗтимагый тәртип дигән әйбер бар. Ул иҗтимагый тәртипне бозу һәм аның өчен җаваплылык дигән әйбер бар. Ни өчен шундый очракларда, шундый ситуациялар ниндидер социаль челтәрләрдә тарала да, кешеләр тарафыннан ниндидер комментарийлар кабул ителә дә, шуның белән шул булып кала. Бу кешеләр бит бүген шунда утырдылар, комлыкта кычкырып теләсән сөйләп, икенче көнне икенче җиргә барачаклар алар. Һәм миңа рәхәт түгел менә шундый кешеләрнең үзләренең гаепсезлегендә, үзләренә бер нәрсә булмаячагына инанган килеш менә шулай итеп рәхәтләнеп теләсән сөйләп алулары. Һәм дөресен әйткәндә мине бик куркыта андый кешеләр, чөнки алар үзләренең дөрестлегендә 100% ышаналар, аларга барыбер башкаларның фикеренә һәм аларны бернинди сүзләр белән дә, бернинди нутыклар белән дә үзгәртеп булмый. Менә 1-2 тәүлек утырып чыкса, миңа калса ул кеше тынычланыр иде. Һәм андый кешеләрне әйтәләр инде, алар бәхетсез, бәхетле кеше үзен шулай тотмый, аларны кызганырга кирәк дип. Миңа калса андый кешеләрне кызганырга кирәкми, чөнки кызганган саен алар үзләрен иркенрәк хис итәләр, үзләрен дөрес эш итәм дип уйлыйлар. Андый кешеләргә карата җәза, җаваплылык булырга тиеш. Һәм беренче тапкыр ничек әйтергә, гадәттә менә шундый ситуациялар булса, мин андый ситуациядә калган кешенең милләтенә бөтенләй игътибар итмим, миңа барыбер. Ә монда беренче тапкыр миңа ул кешенең минем милләттәшем булуыннан оят һәм бик авыр булды. Һәм мин бик сокланам ул кызларга шундый тыныч кына җавап бирә алуларына, адекват реакция күрсәтүләренә, бәлки аларга бик авыр булгандыр, әмма алар үзләрен бик яхшы тоттылар. Миндә ул кадәр рух ныклыгы юк, мин алар шикелле тыныч тота алмаган булыр идем үземне. Юк, мин алар белән сугышмас идем, мин елый башлаган булыр идем. Казан дәүләт мәдәният институтының мәгълүмати китапханә факультетының көндезге бүлегенә бюджет урынына укырга теләүчеләр юк икән. Анда 25 урын бүлеп бирелгән бюджетка, әмма анда гариза калдыручылар булмаган. Төгәлләргә булган, әмма хәзер бер юлы 5 уку йортына бирү мөмкинлеге булганлыктан приоритетта калмаган булып чыга инде бу факультет. Шуңа күрә ахыр чиктә бөтенесе үзләренең гаризаларын алганнар һәм менә анда бер кирергә теләүче дә калмаган булып чыккан. Моның өчен бик борчылалар уку йортында, әлеге уку йортында эшләүчеләр, мөгаллимнәр һәм шул мөгаллимнәр арасыннан берсе профессор Людмила Савич үзенең студентларына WhatsApp-тан аудиохат җибәргән, таратырга кушкан, бәлки кызыксынучылар табылыр һәм укырга керерләр дип. Һәм хәтта шуңа барып җиткән, хәзер 18 августтан 24 августка кадәр өстәмә кабул итү кампаниясе булачак. Әлбәттә, инде бәйге нәтиҗәсендә кешеләрне анда алачак. Бу бик сәер һәм бу институт тарихында да беренче тапкыр икән мондый хәл. Институтларда, белмим, процентлар беләйтмим инде, әмма шактый студент кагаз өчен, картон өчен генә укый, дөресен әйткәндә, шактый инде андыйлар. Хәтта шулай укырга теләүчеләр дә булмады микәнни. Бу китапханәче һөнәренең престижы кимү турында сөйлиме? Әллә бу нәкъ менә шушы уку йортына бәйлеме мондый ситуация, белмим. Неужели юк берәр студент анда бөтен җиргә биргән, әмма теләгән җирләренә керә алмаган, әмма аның өчен диплом алып чыгу мөһим. Һич югы шундыйлар булса да керә алмый микәнни инде. Бәлки икенче яктан караганда теләсән инде иштан туздыручылар йөргәнче, ул бүлекне бөтенләй ябып куяргадыр. Нәрсәгә инде аларда анда бөтенләй ихтыяҗ юк икән. Алда сөйләп үткән уку йортында хәлләр шулайрак булса, менә
Краснодар өлкәсендә бөтенләй башкача. Анда 71 номерлы мәктәптә быел 33 параллель беренче сыйныф булачак. Ә менә 2019 елда, инде ул елларда ук рекорд куйган булганнар, алар 24 параллель сыйныф белән. Быел инде 33 һәм анда параллель сыйныфларның исемнәре А хәрефеннән I хәрефенә кадәр булачак. Һәм бу бик шәп әйбәтләп тырышып укысыннар балалар, барысы да яхшы булсын, таза сау булсыннар, тагын ди теләкләр телиләр монда очракта. Теләш кышлары бирсен Ходай дип әйтә торган ди минем әби вот. Амин. Чаллы табиблары җилкәсенә тәрәзә рамы төшкән Иратны кулын ампутацияләүдән саклап калганнар. Виталий Дуров исемле Ират үзенең участогында эшләгән вакытта аның өстенә тәрәзә рамы төшә һәм пыяла аның җилкәсендәге артерияга керә. Һәм шул арада аның кулы зәңгәрләнә башлый, кан килүдән туктый, кулын ампутацияләү куркынычы барлыкка килә. Чаллы хастаханәсенә килгәннән соң анда Мансур Патеев исемле хирург шундый карарга килә. Ул аның аягыннан поверхностная вена дип язганнар инде, томырны алып, шуны протез буларак кулланып, җәрәхәтләнгән, җилкәсендәге җәрәхәтләнгән артерияны дәвалый, алыштыра кебек килеп чыга инде. Хәзер аның кулы инде хәрәкәтләнә, барысы да яхшы, ул инде хастаханәдән чыккан. Афәрин. Татарстанда тәмух, җәһәннәм, тагын ди сүзләр белән аңлатырга буладыр моны, белмим, әмма 18 августтан 23 августка кадәр синоптиклар Татарстанда коточкыч эссе һава торышын прогнозлыйлар. Шу кадәр коточкыч, хәтта кайсы бер районнарда көндезләрен 39 градуска кадәр җитәргә мөмкин. Шуңа күрә саклагыз үзегезне, зинһар өчен якыннарыгызны саклагыз, керексә, керекмәсә урамга чыгып бирмәгез. Яме? Ярар. Вот. Һәм атна җыры. Беренче тапкыр мин атна җырына нинди җыр тәкъдим итәргә белмәдем. Әмма миңа менә монда пышылдап кына әйтеп киттеләр әле генә. Ришат Төхвәтуллинның Сөю гөле дигән җыры чыккан икән. Һәм аны күпләр бик яратып тыңлыйлар, үзләренә өстәгәннәр икән. Әйдәгез тыңлап карыйк, үзебезнең фикерләрегезне языйк. Мин дә тыңлармын, аннары видео чыккач комментарийны язып калдырырмын. Сез дә үзегезнең фикерләрегезне языгыз, әлеге видеоны дусларыгызга җибәрегез. Шул Sizin bilen güzel idi, sağ olun. Берлене баккан безнең сөйгеле, кышның салкынында сулмасын. Сөйгеле сыман, яктыга тартылам, чәчләреңә назлап калам. Сөйгеле сыман, уйларымда һаман, башаркыштай сиңа талпынам. Сөйгеле сыман, яктыга тартылам, чәчләреңә назлап калам. Сөйгеле сыман, уйларымда һаман, башаркыштай сиңа талпынам.